Әти-әниләр. Бүген бездә зур бәйрәм, бик күңелле көн бездә. Иртәдән үк кояш көлә, яшь зәңгәр Бәйрәм бүген, бәйрәм диеп, бар дөнья көлеп торсын. Бакча бәйрәме икәнен бар кеше белеп торсын. Авылыбызда мәктәпкәчә яшьтәге балаларның саны үсә. Алар безнең киләчәктә авылыбызның, районыбызның зур йолдызлары булырлар, Алла бирса. Бүген бездә зур тантана. Балалар бакчасы ишекләрен киң ачып, яңа бинада нәни дусларын каршылый. Бүген ачылачак балалар бакчасында 20 бала тәрбияләнәчәк. Бәйрәм дәрте бүген һәрбер өйдә, Куанычлар балкый йөзебездә. Бәйрәмебез ямен уртаклаша, Зур кунаклар килгән бүген безгә. Бакчалы булдык. Моның өчен республикабыз җитәкчеләренә, районыбыз җитәкчеләренә, төзүчеләргә бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Инде балаларыбыз исән-сау йөреп, хәвеф-хәтәрсез йөреп, эшләрендә уңышлар телибез без садик хезмәткәрләренә. Минем 20 ел элек мәктәптә укыганда бер шигырь бар иде, әлифбаның артында. Менә шул истә калган. Шаулый урман, гөрли болын, яфрак яра тал тирәк. Зур заводлар төзер өчен безгә тынычлык кирәк, ди. Илләребез тыныч булсын, күкләребез тыныч булсын. Җитәкчеләребез хәвеф-хәтәрләрсез юлларда исән-сау йөрсен. Алла бирса төзелер зур заводлар да, төзелер зур мәктәпләр дә, яслеләр дә. Иң мөһиме, авыртмый һәм күкләребез, илләребез тыныч булсын. Расулина Мөхәммәд ва галя алихи асхабихи әҗмәгыйн. Җирләрне, күкләрне бар кылып, тәрбияләп торучы Аллаһ Субхана Тәгаләгә күңел түрләребездән чыккан сәнәләребез, шөкерләребез ирешсә иде. Һәм дә сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, салаватларыбыз ирешсә иде. Хөрмәтле килгән кунаклар, авылыбыз халкы, әти-әниләр, сезне барыгызны да шушы мөбарәк бәйрәм белән тәбрик итәм. Сезгә тазалык, саулык, семья бәхете, йортларыгызга тынычлык, тынычлык, иминлек, бәрәкәт бирсен Аллаһ Тәгалә. Һәм дә тапкан малларыгызның бәрәкәтен, игелеген күреп, сабыйларыгызның тазалык, саулыкларын Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен, аларның бәрәкәтен, аларның игелеген күреп, тазалыкта, саулыкта, муллыкта яшәргә Аллаһ Субхана Тәгалә насыйп әйләсен. Сабаш авылда тормыш итүчеләр, инде сезгә чын күңелдән бик зур рәхмәт. Балалар булмаса, детсад та кирәк түгел, мәктәп тә кирәк түгел, бер бина да кирәк түгел. Инде шулай киләчәктә дә яшь гаиләләр өчен менә йортлар төзү һәм инде шушы балалар бакчалары тулып тору, инде яңа эш урыннары, менә безнең Бранко Рус дигән компания тагын Утар ягында инкубаторский күпмедер эш урыннары булдыра һәм инде әле киләчәктә безнең тагын фермалар эшләү корсага таба җирлектә эшләргә дип хыялланып торабыз. Бу Бранко Русның безнең аларның чыгара башлаганнан соң алар инде киләчәктә фермада төзергә дип хыялланалар. Инде шул хыяллар безнең тормышка ашсын, яңа эш урыннары барлыкка килсен һәм инде яшь гаиләләр күбрәк булсын һәм инде бу детсад җитмәсен, тагын өстәмә төзергә язсын, шулай бергә матур итеп эшләргә язсын. Инде шушы ук мәктәптә дә менә безнең үзгәрешләр, анда өстәмә эш урыннары да була әле. Моңарчы булганга караганда, шуның өчен инде мин уйлыйм әле безнең монда арендный жильялар да төзеп, яшь гаиләләр еще дә күбәер дип хыялланып, шундый өметсез шайтан гына була. Бергә матур итеп, әллә нинди хыялларыбыз булды, бөтенесе тормышка ашып барды. Ходай ташламады. Аллага шөкер, киләчәктә дә бергә матур итеп яшәргә язсын, булган игелеген күрергә язсын. Һәм инде бөтен бина үз вазифаларын матур итеп үтәсен, һәм инде анда хезмәт куючылар үз вазифаларын дөрес итеп үтәсеннәр иде. Ә инде халыктан шул сорала, аларның төп мәсьәләләре шул дөньяга балаларын китереп, аларны тәрбияләп, бергә матур итеп яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә бөтенегезгә дә. Төзүчеләргә дә бик рәхмәт. Инде мин аерым әйтәсем килә үзебезнең президентыбызга һәм аның командасына. Менә шушы җирлектә генә күпме үзгәрешләр, сулар керде, юллар эшләнә. Шул ук вакытта менә яңа бина инде ничә еллар буе сораган мәдәният йорты барлыкка килде. Шушы мәктәпне үзгәрелеш ясыйсы булды безнең утардагы балаларның белем бирү таләпкә куелды. Шуның нигезендә инде менә реконструкция бара бик олы һәм инде бөтен таләпкә туры китерә торган итеп. Һәм инде менә балалар бакчасын ул бинадан чыгарасы булды. Кыска арада гына төзүчеләр молодцы, тырыштылар. Әти-әниләр сабыр булдылар, бүтән затка йөртеп. Бергә булганда бөтен нәрсә була. Аңлашып киләчәктә матур итеп яшәргә язсын. Рәхмәт бөтенегезгә дә. Безгә мөмкинлек биргән өчен шушындый бинаны төзергә. Рәхмәт, әти-әниләр, сезгә шулай балалар кайтып, балалар үстерергә, шушы садикка йөрткәнегез өчен. Шушындый биналарда гына балалар булганда, аларның тавышы булганда безнең илебезнең, районыбызның киләчәге бар. Бинабыз җылы булсын, матур булсын, балалары сау-сәламәт булсын. Һәм үзебезнең оешма исеменнән бәләкәй генә күчтәнәчләр бар монда, бүләкләр. Шулар белән кулланып, файдасын күреп бергә яшәргә язсын. Рәхмәт. Һәм сүзне дәвам итеп, ачкычны бирәсем килә мөдиргә. Хәерле эшләр булсын. Хәерле көн, хөрмәтле җитәкчеләр, килгән кунаклар. Бүген зур дулкынлану белән шатлык, сөенеч хисләре кичерәбез. Төзелгән бакчабыз балалар кабул итәргә әзер. Һәр бүлмәдә өр-яңа җиһазлар, уенчыклар, савыт-саба. Балаларны мәктәпкә әзерләү өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Сабыйларыбыз бакчага яратып йөрсен, сау-сәламәт булсын, белем һәм тәрбия алсын өчен көчебездән килгәнен барысын да эшләрбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Килгән җитәкчеләр, килгән кунаклар, әти-әниләр, шундый җылы, матур, яхшы бина эшләп биргәннәре өчен Рәис Нураев сезгә, шушы оешманы эшләгән барлык оешма җитәкчеләренә олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Ни теләкләр әйтәсе килә? Бу авылда балалар саны кимемичә, бәла-казасыз, хәвеф-хәтәрсез эшләргә язсын иде. Бу бина озын гомерле булсын иде телисе килә. Һәм үзебезнең оешма исеменнән, һәм шәхсән үземнең исемнән шушы бүләкне алып рөхсәт итегез бирергә. Уйлаштык, уйлаштык та инде без. Бер кирәклерәк бүләк булсын дип, яңа еллар да җитеп килә бит инде безнең. Шундый бүләк тапшырырга уйладык сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт, Илсур. Кадерле дуслар! Син үзең тапшырасың, Фәдил? Үзегез тапшырасыз. Әйдә, син ике кулыңны тоттым. Ипи тоз якты йөз белән кунак каршына чыктык. Сезгә зур ихтирам белән тәмле нигъмәтне тоттык. Сездәй кадерле дусларны зурлыйбыз чын күңелдән. Ипи тоздан авыз итеп, әйдә узыгыз түрдән. Хөрмәтле кунаклар, әти-әниләр, балалар, күркәм бакчага рәхим итегез. Хәерле юл сезгә, нарасыйлар. Матур булсын сезнең уйлар да. Бакча безне каршы алды, ишекләрен киң ачып, тәрбияче апалар да хуш киләсез дип әйтте. Безнең бакчасын Кунакларда Теле читтә калмасын. Таныш.